Рамис Галиев Мусим авылы егете мектепне тәмамлагач укуын Йоршаулы шәһәренең медицина көллиятендә дәвам итә. Аны авыл докторы дип йөртәләр. Авыл җирендәге фельдшерга икеләтә җаваплылык өстәлгән. Фельдшерыбыз Рамис һәр вакыт безне якты йөз белән кабул итә. Һәр вакыт безгә мөрәҗәгать итсәк, өйгә чакырсак, җигреп килә. Һәр вакыт сәгате, минуты белән җигреп килә. Укылга дип монда килсәк, кабул итә шундый укыл казый, хәтта сизмисең дә аның укылын. Фельдшер моторы эшли, заманында. Менә дә калый, сюда китәм. Парасы килә, ашык булды, кистат булды. Бик кистат эшли. Моторы эшли, ашхозына башага рәхмәт. Авыл җирендә эшләгәндә халыкның ышанысын җавап алырга кирәк. Мин мәллә тамак белән ротасында фельдшер булып эшлим. Күпчелек мөрәҗәгать итә өлкәннәр йөрәк кан тамыры авырулары белән. Кечкенә чактан ук ак халат кияргә, кешеләргә ярдәм итеп яшәргә кызыга Рамис. Укуны тәмамлагач хезмәт юлын Боланлы авылында башлап җибәрә. 2022 елдан ул Мәлләтамак авыл җирлеге халкына ярдәм күрсәтә. Рамис Развитулы Галиев Мәлләтамак авыл җирлегендә 2022 елдан эшли башлады. Һәм инде шушы эшләү дәверендә авыл халкы арасында, Наратас авыл халкы һәм Мәлләтамак авыл халкы арасында зур хөрмәт казанды. Безнең инде авыл җирлегендә нинди генә чакыру булса да, бигрәк тә өлкән кешеләрдән ул һәрвакыт килеп җитә һәм тиешле ярдәм күрсәтә. Рамис җирлектә халык белән уртак тел табып эшли. Өлкән кеше булсынмы, бала чагамы, һәр кайсына ихтирам белән карый, ярдәм күрсәтә. Бик тырыш, бик булдыра торган кешегә охшаган. Без аннан бик канәгать. Бөтен эштә актив катнаша ул. Бер нәрсәгә дә каршы килми. Нәрсә курсаң да үти. Бөтен кешене тикшерә, иптәше дә ярдәм итә. Бик тырыш кешеләр. Кан басымын үлчәү хәлләрен белү генә түгел, җылы сүзе белән дә өлкәннәрнең күңелләрен тынычландырып чыга. Авылда фельдшер һава шартларына да, тәүлекнең нинди вакыты булуына да карамыйча, халыкка беренче ярдәм булып, ярдәмгә ашыгучы кеше бит ул. Ул врач бит дару белән генә түгел, үзенең теле белән сөйләшү белән дә кешене дәвалый. Менә дә канәгатьләнеп, аңлатасың инде ул тыңлап, аның үзенең ролендә. Без аннан бик канәгать, бик тәртипле, мәрхәмәтле. Олыларны олыйта белә. Саулык белән бәйле нинди генә мәсьәлә килеп чыкмасын, авыл халкы фельдшерга ашыга, чөнки белә, ак халатлы шәфкать иясе беренче ярдәмне һич шиксез күрсәтәчәк һәм ярдәм итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.